Исәнүсез. Эфирдә оңайлыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгының баш акушер-гинекологы Ознакайда. Бәхетле Әлмәт марафоны старт алды. Футболны үз итүче нефтчеләр Бөгелмәгә җыелды. 6 июльдә Әлмәтнең Объездная урамында балалар катнашында юл транспорт һәлакәте теркәлгән. 1980 елда туган Nissan автомобиле йөртүчесе көйләнмәгән җәяүләр кишүендә 5 яшьлек кыз баланы бәрдерә. Видеодан күренгәнчә, бу вакытта бала балык булган апасы белән юл аша чыга. Һәлакәт ясаган автомобиль хуҗасы туктап торган машиналарга игътибар итмичә, юл кырыйнан шактый зур тизлектә узып китә. Авария нәтиҗәсендә җәрәхәтләнгән бала хастаханәгә эләгә. Дәүләт автоинспекциясе юлны кишкәндә өлкәннәргә баланы кулларыннан тотып торырга, автомобиль йөртүчеләргә исә юлларда айрата сак булырга киңәш итә. Необходимо отметить, что перед пешеходным переходом нанесены предупреждающие надписи, призывающие пешеходу посмотреть по сторонам перед началом перехода. При переходе дороги госавтоинспекция настоятельно рекомендует взрослым держать ребенка за руку, и это нужно сделать еще до начала перехода. Водители транспортных средств, приближающихся к нерегулируемому пешеходному переходу, обязаны уступить дорогу пешеходам, переходящим дорогу. Куркынычсызлык кагыйдәләрен су куюну урыннарында да төгәл үтәргә кирәк. Көннәр өсте торганда күпләр кызудан ышыкланыр өчен су буйларына килә һәм бу хакта онытып җибәрергә мөмкин. Җәй табигать кочагында ял вакыты. Кызу көннәрне күпләр су куенып үткәрергә гадәтләнгән. Ләкин эсседән котылам дип гомерне һәм сәламәтлекне куркыныч астына куярга кирәкми. Рәсми рәвештә Әлмәттә су куену сезоны җәй башлану белән ачылды. Артык кызу һава торышын исәпкә алып, су куенырга теләүчеләр саны артуы күзәтелә. Берәүләр шәһәр су саклагычын сайласа, икенчеләр шарлавыклы буаларны үз итә. Ләкин авыллар янындагы сулыкларны сайлаган очракта да җаваплылык үз өстегездә һәм бу законсыз икәнне онытмаска кирәк. У нас в районе только одно место по всем параметрам подходит под купание, разрешенное одно место. Это наш городской пляж. В любом другом месте купаться нельзя, потому что дно не обследовано, не выставлены посты. Су куену сезоны белән бәйле бәхетсезлек очраклары районыбызда теркәлмәгән. Мондай очраклар булмасын өчен Әлмәттә кизү туры оештырылган. За купание в неположенном месте по правилам благоустройства КоАП РФ оформляется протокол по статье 3.10. Собирается материал и передается в суд. Штрафуют уже мировые судьи. Рәсми рәвештә су куенырга рөхсәт ителгән шәһәр пляжы булса да, куркынычсызлык турында онытырга кирәкми. Үзегезне дә, якыннарыгызны да саклагыз. Бигрәк тә балаларга карата игътибарлы булыгыз. Ознакайда эш визиты белән Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгының баш акушер-гинекологы Татьяна Шихабетдинова һәм Казан шәһәре 7-нче сырхауханәсенең бала тудыру бүлеге мөдире Ирина Абдуллина булып киттеләр. Алар районда медицина хезмәткәрләре белән очрашып, гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көненә багышланган кайбер чараларда катнаштылар. Мәгърур Шатыртауын күрделәр. Гаилә сәламәтлеген саклау темасы астында узган түгәрәк өстәлне Ознакай муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов алып барды. Очрашуда катнашучылар хатын-кызларның сәламәтлегенә тәэсир итүче факторлар, абортларны профилактикалау хакында җитди сөйләшү алып бардылар. Яшүсмерләр һәм яшьләр сәламәтлеге, күп балалы гаиләдә балалар тәрбияләү турында фикерләштеләр. Алга таба кунаклар яшьләр эшләре идарәсе проекты буенча оештырылган Ползунки бәйгесен күрделәр. ЗАГС бүлегендә узган яшь әти-әниләр мәктәбе чарасына исә тиздән кичкенә сабыйлары тууны көтүче гаиләләр чакырылган иде. Бүгенге очрашуда әтиләр өчен дә, әниләр өчен дә иң кирәкле киңәшләр бирелә, файдалы чыгышлар тыңлана. Бүгенге очрашуда барысы 15 яшь гаилә катнаша. Көн кадагында иң мөһим мәсьәләләр: бала табуга әзерлек, бала тудыру структурасы, акушерның җәмгыять тормышындагы роле, бала тудырганнан соң балаларны педиатрия белән тәэмин итү. Ну вот родился ваш долгожданный малыш.
Первые несколько дней вы будете в роддоме под присмотром врача-неонатолога, который посмотрит ребенка, будет за ним наблюдать. Очрашуда беренче, икенче, хәтта 5-нче сабыйларын алып кайтырга әзерләнүче гаиләләр дә бар иде. Гаилә парлары өчен ЗАГС хезмәткәрләре тарафыннан уен конкурсларда уздырылды. Татьяна Шихабетдинова районда барган эшләргә уңай бәя бирде. Беременность — это прекрасное время, это время ожидания вашего малыша. Да, очень приятно, что мужья вас сопровождают не везде, не во всех районах, сопровождают вас. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Қолабызда бәхетле Әлмәт исеме астында яшьләр марафоны башланды. Жәй азагына кадәр һәр шәмбе яшьләр үзәге мәйданчыгында төрле чаралар узачак. 14 яшьтән 35 яшькәчә әлмәтлеләрнең сәләтләрен ашу һәм каникуллар чорында да үсештә булырга ярдәм итәчәк марафонның ачылышы турында тулырак алдагы материалда карагыз. Җәйнең кояшлы көннәренең берсендә бәхетле Әлмәт дип аталучы яшьләр марафонына старт бирелде. Калабызның яшьләр үзәге мәйданчыгы төрле үзенчәлекле нокталары белән игътибарны җәлеп итә. Бирегә килгән һәркем күңеленә хуш килгән кызыклы чара таба ала. Кемдер өстәл уеннар уйнап, кемдер мастер-классларда, мәйданчыкларда катнашып, уеннарда катнашып, кемдер спикерларның ниндидер кызыклы мәгълүматын тыңлап, һәм инде шул ук вакытта нәтиҗәле шундый матур концерт программасын карап, ял итеп, шәһәрдә үзенең җәйге вакытын матур иттереп, күңел иттереп үткәрә ала дип әйтәсем килә. Бәхетле Әлмәт марафоны яшьләр эшләре буенча федераль агентлык һәм Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министрлыгы ярдәмендә регион для молодых яшьләр сәясәтен комплекслы үстерү программасы ярдәмендә тормышка ашырыла. Минем зур рәхмәтем әлбәттә безнең хакимиятебезгә, чөнки җитәкчеләр киңәш биреп ярдәм итеп торганда, яшьләр политикасы зур үрләргә күтәреләчәк. Һәрбер үткәрелгән чара белән без тагын бер тапкыр Әлмәтебезнең бик шундый шау чәчәкле, бәхетле икәнен ассызыкларга тырышабыз. Һәм бу әлбәттә шулай. Иртәгә исә илебездә гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне. Шул уңайдан калабызда киң программа планлаштырыла. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне илдә 2008 елдан уздырылып килсә дә, рәсми бәйрәмнәр исемлегенә Россия президенты Владимир Путин указы нигезендә узган ел теркәлде. Калабызда гаилә көнен спорт ярышлары һәм иҗади очрашулар белән билгеләп үтәргә планлаштыралар. Шәһәр пляжы территориясендә иртәнге 11-дән шәһәрнең үрнәк гаиләләре катнашында тантаналы чара башлана. Анда гаилә тормышы юбилейларын хөрмәтләү һәм мәхәббәт һәм тугрылык өчен медальләрен тапшыру булачак. Көндезге бердән бәйрәм Татарстан нефтенең 60 еллык исемендәге мәдәният һәм ял паркына күчәчәк. Биредә нефтче мәдәният сарае вокал коллективлары чыгышы, төрле мастер-класслар, күңел ачу уеннары оештырылачак. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көненә бәйле чаралар шулай ук Чупай һәм Яңа Кәшәр авылларында да узачак. Шулай Әлмәттә шәһәрнең мәдәни мөхите проекты да дәвам итәчәк. Аның кысаларында кичке 6-дан сезне Түбән Мактама мәдәният сарае каршында, Иске Әлмәт мәдәният сарае территориясендә, драма театры артындагы мәйданда, Мәгърифәт бульварында концертлар көтәчәк. Яшьлек скверы һәм сәламәтлек паркында исә балалар өчен анимацион программа оештырылачак. Бөгелмәдә ел сайын үткәрелә торган Татнефть спорт ярышлары кысаларында мини-футбол буенча турнир узды. Быел турнир уеннары 2 мөһим датага – Татарстан нефтен эшкәртүнең 80 еллыгына һәм Ромашкино ятмасы ачылуының 75 еллыгына багышланды. 2 көн дәвамында компаниянең иң көчле футболчылары түгәрәк системасы буенча чемпион исеме өчен көрәштеләр. Уеннарны Айгөл Шәрәфиева күзәтте.
Бөгелмә шәһәрнең энергетик стадионы Татнефть бүлекчәләренең 37 командасын берләштерде. Спорт көрәшләре бер үк вакытта шәһәрнең 7 футбол мәйданчыгында уза. Корпоратив уен спортчыларын Татнефть җәмгыяте генераль директорының социаль үсеш буенча урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев һәм башка җитәкчеләр сәламләде. Огромная география, то есть практически весь регион присутствия компании Татнефть и других сервисных компаний участвуют, да, за исключением в этом году Калининграда. Еще очень интересная новинка этого сезона, это не новинка, а такой факт. У нас участвует в одной команде девушка. Правилами это было не обговорено, то есть если не запрещено, значит можно. Поэтому девушка в составе команды Тольятти Каучук участвует в команде. Дуслык турнирында уеннар түгәрәк системасы буенча узан. Командалар бер-берсе белән уйныйлар һәм тупланган очколар суммасы буенча җиңүчеләрне билгелиләр. Беренче минуттан ук спортчылар җиңүгә әзер булуларын күрсәттеләр. Давненько уже играем, но лет 5 точно. Настрой всегда же победить, как бы охота выиграть. Но сегодня посмотрим. Главное, чтобы без травм хорошо сыграли, красивую игру показали. Призеров на этом турнире никогда не были. Но надо уже, как бы охота. Спортчылар турнирга гаиләләре белән килгән. Гаилә башлыклары футбол уйнаганда, балалар һәм аларның әниләре конкурсларда, күңелле стартларда һәм призлар яулый ала торган төрле программаларда катнашты. Мы пришли поболеть за Бугульминский территориальный совет ветеранов, за Бугульминский профсоюз, за БМЗ, за Татнепи. Все замечательно, особенно геолокации для детей. Вот. Сейчас пойдем болеть за команды. Турнир судьялары катнашучыларның югары әзерлек дәрәҗәсен, лаеклы көндәшлекне һәм Татнефть хезмәт коллективларының команда рухын билгеләп үтте. Корпоратив уеннарда лидерлыкка Татнефть АЗС данын яклаган команда чыкты. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Чәлмәт телекомпаниясе. Яшьләрне үсеп килүче буынны иҗади яктан үстерүдән тыш әхлакый һәм физик яктан да белемле итәргә кирәк. Бу өлкәдә спорт мәктәпләре дә мөһим роль уйный. Үсеп килүче буын белән эшләүче оешмаларның төп максаты турнирларда яулаган урыннар һәм медальләр түгел. Остазлар яшь спортчыларны лаеклы һәм сәламәт кешеләр, ватанпәрвәрләр итеп үстерүне үз бурычлары итеп саный. Футболчылар да сөендерми түгел. Татарстан Республикасы беренчелеге нәтиҗәләре буенча А дивизионында калабызның футбол буенча спорт мәктәбенең 2007 елгы егетләре 21 очко җыя һәм 8 команда арасында беренче була. 2011 елгы футболчылар исә 12 очко белән мактаулы 3нче урынны яулый. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.